Табигатьтә алтын көз хакимлек итә. Быелгы көзнең уңышы аеруча бай. Бакчада бәрәңге кишер алганда күпләребез кызыклы яшелчәләргә тап буладыр мөгаен. Шундый ук хәл Сәлимҗан гаиләсе белән дә була. Тормыш иптәше белән бакчада уңыш алганда, әлеге үзенчәлекле бәрәңгегә тап булалар. Бәрәңгене бакчада көзән хатын тапты. Алар карады. Bu beringi kişiге şoğandı. Miten seni oturup karayıptı. Onda tağın figürler var iken şunu. Begemotka şoğanları, şunu tüm tügerekler var, ne tup koşanları. Onlara ayakları var. Elek bunun formuna berengilerini çıkartkan çok iyiydi. Hazır bu yıl şu şunların içinde. Şunu berengiler kilisten çıktırı. Bir yere katıp kararga da alırdı. Әлеге бәрәңгене көзнең шаянлыгы итеп кабул итәргә була. Яшлабрак карасаң, ул чыннан да кеше йөзенә шаган. Ике күзе, борыны, ияге, хәтта үзенең шаянлыгыннан үзе көлгән кебек, елмайган иреннәренә кадәр бар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әгәр сезгә дә көзнең шундый берәр сюрпризе белән очрашырга туры килә икән, безгә дә хәбәр итегез. Табигать могҗизаларына бергәләп сокланыйк.